мәчеткә кереп барам пакьлыклар дөньясына. Их, сүрәләр укыр идем, белми бит Ясинен дә. Ник соң миңа өйрәтмәде әнием Коръән моңын? Нинди заманда яшәдең син, минем күңел нурым? Ак мәчеткә кереп барам, уй-хисләргә бирелеп, Иманыма кайтып киләм, дәһрилектән сүрелеп. Җан йөрәгемнән телимен Коръәннән нурланырга, Һәр сүрәсен яттан укып, йөрәгемә салырга. Иманыма кайтып барам, туктата алмас беркем дә. Калдырмамын намазымны, уразамны бер көн дә, уразамны бер көн дә. Раббәнә атина фид-дөнья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кинә газәбәннәр бирәхмәтикә яррахмәнррәхим. Амин. Без бүген катлаулы һәм вакыйгаларга бай заманда яшибез. Дини уку йорты буларак 23 ел буе өммәтебезне әдәп-әхлакка, иманга өйрәтүче Ак мәчет мәдрәсәсе үзенең алдына олы бурычлар билгели. Чөнки бу заман, шушы көн безнең алга андый зур таләпләрне куя. Ул да булса җәмгыятькә файда китерерлек аң даирәсе киң булган иманлы, белемле шәхесне тәрбияләү. Инде традициягә әйләнгән шушы конференция алда әйткәннәрне исбатлаучы дәлил булып та тора. Бу чарада танылган дин әһелләре һәм дөньяви галимнәр катнашалар. Шулай итеп, пар канатлы кош кебек, җәмгыятьнең камил бер моделе күзаллана. Чыннан да дин һәм дөнья бергә барганда гына гыйльми һәм рухи яктан мөкәммәл булган шәхес, гаилә, җәмгыять хакында сүз алып барырга була. 2013 нче елның икенче мартында Ак мәчетнең 20 еллыгына багышланган республикакүләм Җәмгыять тормышын тотрыкландыруда диннең әһәмияте дигән фәнни-практик конференция үтте. Монда мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм мөфтинең беренче ярдәмчесе Рөстәм хәзрәт Батров кебек күренекле дин әһелләре чыгыш ясадылар. Тарих фәннәре докторы Загидуллин Илдус Котдус улы, философия фәннәре докторы Каюмов Айдар Тәлгать улы, педагогия фәннәре докторы профессор Мөхәммәтшин Азат Габдулхак улы кебек танылган фән галимнәренең чыгышлары аеруча эчтәлеккә бай һәм мәгънәле булдылар. Конференция өч секциядән торды. Беренчесе, хәзерге җәмгыятьнең актуаль проблемаларына, икътисад һәм финанска исламның карашы. Икенчесе, шәхесне тәрбияләүдә исламның роле, ислам мәгарифендә актуаль проблемалар. Өченчесе, хәзерге заман өчен фәлсәфи-әдәби ислам мирасының әһәмияте. Мондый олы чараның нәтиҗәсе булып, Конференция материаллары тупланган җыентык дөнья күрде. Ак мәчет тарихына багышланган, аның ачылуыннан алып бүгенге көнне тасвирлаган китап бастырылды. 2014 нче елның ундүртенче март аенда Ак мәчеттәге конференция бөтен Россия күләмендә үтте. Җәмгыять тормышын тотрыкландыруда ислам диненең әһәмияте дигән беренче Бөтенроссия фәнни-практик конференциядә республикабыздан һәм башка төбәкләрдән 56 делегат чыгыш ясады. Монда дин әһелләреннән Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте рәисенең беренче урынбасары Рөстәм Батров һәм Түбән Новгород өлкәсе Диния нәзарәте рәисенең беренче урынбасары Түбән Новгород шәһәренең Маһинур мәдрәсәсе директоры Габделбарый Мөслимов кебек хәзрәтләр катнаштылар. Бөтен төрки дөньяга танылган профессорлар Зәкиев Мирфатих Зәки улы һәм Бакиров Марсель Хәернас улы кебек мәшһүр галимнәребезнең чыгышлары бу чараны үзләренең киң гыйлемнәре һәм олы шәхсиятләре белән бизәүче бер зиннәт булып тордылар. Конференциядә шулай ук Казан Идел буе федераль университетының Яр Чаллы институты профессоры Каюмов Айдар Тәлгать улы, тарих фәннәре докторы, Рәсәй гадел хөкем академиясе академиясенең Казан филиалы профессоры Хабутдинов Айдар Юрий улы кебек олы галимнәрнең дә чыгышларын ишетергә насыйп булды. Конференция делегатлары һәм тыңлаучылар актлар залында махсус оештырылган күргәзмәдә мәдрәсә һәм шәһәребезнең югары уку йортлары мөгаллимнәренең ислам диненә, тарихка, тел мәсьәләләренә кагылышлы хезмәтләре белән таныша алдылар. Ислам һәм хәзерге заманның көнүзәк проблемалары, ислам дине тәгълиматына багышланган мәсьәләләр беренче секциядә күтәрелде. Икенче секциянең эшчәнлеге Рәсәйдә һәм дөньяда ислам мәгарифенә кагылышлы булды. Өченче секциядә исә дин белән фәннең үзара бәйләнеше яктыртылды. Беренче Бөтенроссия фәнни-практик конференциясенең мәкаләләрен туплаган җыентыкның дөнья күрүе шушы эшебезнең олы нәтиҗәләренең берсе булып тора. Әлеге үткәрелә торган халыкара конференциянең оештыручылары, Ак мәчет мәдрәсәсе һәм Казан Идел буе федераль университетының Яр Чаллы институты белән Яр Чаллы социаль-педагогик технологияләр һәм ресурслар институты. Без бу ике югары уку йорты белән тыгыз бәйләнештә торабыз. Анда эшчәнлек алып барган укытучы-галимнәр Ак мәчеткә килеп лекцияләр үткәрәләр, түңәрәк өстәлләрдә катнашалар. 2014 нче елның 28 нче апрелендә тарих фәннәре кандидаты, философия фәннәре докторы, Казан Идел буе федераль университетының Яр Чаллы институты профессоры Каюмов Айдар Тәлгать улы Ак мәчеттә фәлсәфә мәсьәләләре буенча лекция үткәрде. Ундүртенче елның сентябрендә мәдрәсәнең актлар залында Математика белеме буенча көнүзәк проблемалар дигән темага физика-математика фәннәре кандидаты, өстәмә белем алу буенча Яр Чаллы социаль-педагогик технологияләр һәм ресурслар институты проректоры Шакиров Искәндәр Әсхәт улы чыгыш ясады. Шул ук елның декабрь аенда филология фәннәре кандидаты Хаҗиев Ринал Исмәгыйль улының Урал-Алтай теориясе дигән лекциясен тыңладык. Физика-математика фәннәре докторы, профессор Сибгатуллин Әмир Сөләймән улы Механика тарихыннан, борынгы дәвер, урта гасырларда Европа һәм Көнчыгыш дигән темага 2015 нче елның февраль ахырында чыгыш ясады. Әлбәттә, Ак мәчет мәдрәсәсе, дини уку йорты буларак, иң беренче чиратта уку-укыту мәсьәләләренә әһәмият бирә. Мәдрәсәнең көндезге, кичке, читтән торып уку бүлекләрендә, ир-атлар һәм хатын-кызлар төркемнәрендә барысы бергә 279 шәкерт белем ала. Алар өчен уңай шартлар тудырылган, шәкертләр яши торган өч-дүрт кешелек бүлмәләр, җиһазландырылган дәрес бирү аудиторияләре, китапхана, спортзал, ашханә, тәһарәтханә, болар барысы да белем алу барышына уңай йогынты ясыйлар. Мәдрәсә белән мәчетнең бер бинада булуы шәкерт өчен бик тә кирәкле булган дини мохитне тудыра. Бу үз чиратында белем бирү белән беррәттән, шәкертне күркәм әхлаклы, дин әһеле итеп тәрбияләргә дә булышлык итә. Акмәчеттә бөтенесе бергә 14 укытучы белем бирә, аларның уникесе югары белемгә ия, унысы гуманитар вузларда диплом алганнар. Әйтергә кирәк, мәдрәсә мөгаллимнәребез даими рәвештә Казан һәм Мәскәү югары уку йортларына барып, квалификацияләрен күтәреп торалар. Бу уку елында бер төркем остазлар Казан федераль университеты белгечләре тарафыннан үткәрелгән курсларда үзләренең белем дәрәҗәләрен арттырып, рәсми шәһадәтнамәгә ия булдылар. Ислам тарихын һәм мәдәниятен тирән өйрәнгән белгечләр кирәк. Бу максатны тормышка ашыру өчен Татарстан Диния нәзарәте һәм Казан федераль университеты Ак мәчет мәдрәсәсендә мәчет каршындагы курсларда дини фәннәр укыту дигән квалификацияне күтәрү курсларын оештырдылар. Ике ай буена барган курсларда мәдрәсә остазларында укып, шәһәр мәчетләрендә дини белем биргән мөгаллимнәр һәм мөгаллимәләр гыйлемнәрен арттырдылар. Шәһәр халкы, ир-атлар, хатын-кызлар, балалар, яшьләр, олылар Ак мәчеттә оештырылган якшәмбе мәктәпләре төркемнәрендә укыйлар. Безгә йөреп, 1120 кеше башлангыч дини белем ала. Бу исә, республика буенча карасак, бөтен мәчетләр каршындагы курсларда укучылар санының ун процентын тәшкил итә. Ягъни, Татарстан Җөмһүрияте мәчетләрендә укыган һәр ун кешенең бересе Ак мәчеттә дини белем өйрәнгән. Шулай ук 1998 нче елда имамнарның белемнәрен күтәрү курслары дип башланган, аннары 2004 нче елдан алып имамнарның квалификациясен күтәрү институты дип аталган укулар да бүгенге көндә дә эшчәнлеген дәвам итә. Бу елны Тукай, Минзәлә районнары имамнары һәм остабикәләре бер атналык курсларда укып, квалификацияләрен күтәрделәр. Озак еллар буе тупланган тәҗрибәбезне кулланып, институтның тулы эшчәнлеген алып барырга бөтен мөмкинлекләребез бар. Мәдрәсәдә үткәрелгән спорт массакүләм бәйгеләрдә шәкертләр, укытучылар, мәхәллә яшьләре актив катнашалар. Мондый чаралар җәмәгатьчелекне берләштерә һәм ныгыта. Бер ай дәвамында барган теннис буенча бәйгедә барысы бергә 50 кеше катнашты, җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Һәр атна саен ике көн мәхәллә яшьләре шәһәрдәге махсус майданчыкта футбол уйныйлар. Аларга карап башка яшьләрдә дә спортка, сәламәт тормышка омтылыш барлыкка килә. Көзге һәм язгы айларда ел саен оештырыла торган Кама буена барулар аеруча көтеп алына. Табигать кочагына чыгып, мондый ял итүләр бик тә кызык һәм мавыктыргыч була, нык истә кала. Мәдрәсәдә үткән төрле интеллектуаль кичәләр катнашучыларга һәм тамашачыларга үзләренең аң даирәләрен киңәйтергә, рухи яктан баерга ярдәм итә. Уку елы башында Инде традиция рәвешендә Экстремизмга каршы көрәш дигән темага ачык дәрес үткәрелә. Мондый белем бирү шәкертләргә профилактик чара булып, динебезгә хас булмаган юнәлешләрнең зарарын, алардан ерак тору кирәклеген аңлата. Кем ул идеаль ир, кем ул идеаль хатын дигән ачыктан-ачык сөйләшү, түңәрәк өстәл оештырылды. Бу чарада мәдрәсә хәзрәтләре, абыстайлары һәм мәхәллә яшьләре белән берлектә Яр Чаллы социаль-педагогик технологияләр һәм ресурслар институты доценты, филология фәннәре кандидаты Хаҗиев Ринал Исмәгыйль улы да катнашты. Бу 2014 нче елның май аенда үткәрелгән чараны интернетка кереп ютубта да карарга мөмкин. Ярты ел буена дәвам иткән Мин ничек исламга килдем дигән темага иншалар язу конкурсы беренче ноябрьдә тәмамланды. Белгечләр шурасы тикшергәннән соң, иң яхшы эшләр сайлап алынды һәм бүләкләр бирелде. Ноябрь аенда яшь гаиләләр белән очрашу булды. Монда мәхәллә яшьләре үз гаиләләре белән килделәр. Алар бер-берсе белән таныштылар һәм аралаштылар. 29 нчы декабрьдә Акмәчетнең актлар залында интеллектуаль уен Брин Ринг үтте. Бу ярышта көндезге, кичке һәм читтән торып уку бүлекләре шәкертләре катнашты. Өч этаптан торган уен катнашучылар өчен дә һәм тыңлаучылар өчен дә кызыклы һәм фәһемле булды. Мәдрәсә укытучыларыннан торган жюри нәтиҗәләреннән соң тантаналы рәвештә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Дүртенче январьдән алып унберенче январьга кадәр Мин ничек Акмәчетне күз алдына китерәм дигән балалар өчен иҗади конкурс үткәрелде. Бу бәйгедә кечкенә мосылманнар һәм мөслимәләр үз рәсемнәрен тәкъдим иттеләр һәм, әлбәттә, катнашучылар бүләксез калмады. Һәр атна саен мәдрәсәнең актлар залында шәкертләр һәм мәхәллә халкы өчен ислам тематикасына кагылышлы фильмнар карау оештырыла. Мәчеткә йөрегән өлкәннәрне ихтирам итәбез. Һәр ел саен май аенда олыларны хөрмәт итү мәҗлесе үткәрелә. Шәһәрдәге дини вәзгыятьне Ак мәчетсез күз алдына китереп булмый. Урындагы мосылманнар яратып караган Кыйбла телевизион тапшыруы мәдрәсә хәзрәтләре тырышлыгы белән алып барыла. Күңел радиосында да мәдрәсә остазларының вәгазьләрен еш ишетәбез. Ислам нуры газетасының битләрендә аларның чыгышларын, дини сорауларга җавап бирүләрен укый алабыз. Шәһәрдә ел саен үткәрелгән мосылман яшьләренең татарча көрәш һәм кул көрәше буенча бәйгеләрдә Ак мәчет шәкертләре дәррәү катнаша. Бу елның февраль аенда Чаллы мөхтәсибәте бүләгенә үткәрелгән чаңгы ярышында да мәдрәсә шәкертләре һәм мәхәллә мосылманнары сынатмадылар, алар призлы урыннар яуладылар. Сигезенче октябрьдә Яр Чаллы социаль-педагогик технологияләр һәм ресурслар институты талибәләре мәдрәсәнең актлар залында Ак мәчет мәдрәсәсе остазлары белән очраштылар. Хәзрәтләр аларга дин нигезләрен аңлаттылар, сорауларга җавап бирделәр. Яр Чаллы мөхтәсибәте һәм Ислам нуры газетасы оештырган республика күләмендәге балалар өчен Коръән бәйгесе моны инде унтугызынчы ел рәттән нәкъ Ак мәчеттә мәдрәсә коллективы тырышлыгы белән үтә. Республика күләмендә үткәрелгән дини чараларда, конференцияләрдә, форумнарда, олимпиадаларда һәм башка бәйгеләрдә мәдрәсә коллективы, аның шәкертләре актив катнаша. Әйтергә кирәк, үткән елның Корбан һәм Ураза гаетләрендә республика мәчетләрендә мәдрәсә директоры Рөстәм хәзрәтнең вәгазе яңгырады. Чит регионнар белән дә эшләү әһәмиятле юнәлеш. Бу җәһәттән Башкортстан Җөмһүрияте, Киров өлкәсе һәм башка төбәкләр белән актив эшчәнлек алып барыла. Анда барып вәгазьләр сөйләү, төрле дини чараларда катнашу, болар барысы да бердәм булган ислам өммәтен ныгыта, халыкларны берләштерә. Унынчы-уникенче декабрьдә үткән Мәскәүдәге унынчы халыкара мөселман форумында хәзрәтләребез дә булдылар. Алар форумның секцияләрендә катнаштылар, дәресләр бирделәр, төрле яктан килгән дин әһелләре белән фикер алыштылар. Мәдрәсәнең үз студиясе булуы эшчәнлекне киңрәк даирәдә алып барырга мөмкинлек бирә. Студия кунакларыбыз, мәдрәсә шәкертләре, хәзрәтләр, дөньяви галимнәр һәм төрле яклардан килгән дин кардәшләребез. Мәсәлән, Словакия, Төркия вәкилләре белән булган аралашулар бик тә кызыклы үтте. Бу хакта әзерләнгән һәм башка материалларны, хәзрәтләрнең җомга вәгазьләрен ютубка кереп карарга мөмкин. Хәзерге заман югары профессиональ сыйфатларга ия булуны таләп итә. Мөгаллимнәрнең тиешле квалификациясе, укыту программалары һәм документацияләр төзек булырга тиеш. Декабрь аенда Фән һәм мәгариф министрлыгы тарафыннан үткән тикшерүләр боларның барысының да югары дәрәҗәдә икәнен күрсәтте. Санап кителгән эшләр тырышлыкларыбызның бер өлешен тәшкил итә. Мондый уңышларга ирешү сәбәбе нәкъ сүз башында әйтелгән дин һәм дөньяның берлегеннән гыйбарәт. Казан Идел буе федераль университетының Яр Чаллы институты һәм Яр Чаллы социаль-педагогик технологияләр һәм ресурслар институты галимнәре ярдәмнәре белән телгә алынган нәтиҗәләргә ирештек, без аларга үз рәхмәтләребезне белдерәбез. Ниятебез еллар буе тупланган тәҗрибәне кулланып, бүген һәм иртәгә динебез, халкыбыз өчен фидакарь хезмәт күрсәтү.